Так. А бу нинди трактор? Бу тракторы. Соба аградан алдык. Аны быел алтында кайттык 230 мең евро. Непискә тиләр пассивный комплекс 8 метрлы паруш буран. Бер алдык, сети общая запас. Монысы Бу компонентлар. Компонентлар. Аппорт. Июнь айында эшли башлады. Безнең ниләр выставкалар, безнең старый профиль үзебездә, буларның эшләре егетләр, молодцы булар, уңай егетләр. Быел узган ел җәйкен ачтык менә моны, яңаны, яңа станоклар алып кайттылар, матур гына эшләп яталар. Болай спрос бар. Бар, әйе, Бар, бар. быелдан башланып кайтты. Яңадан Кирпич станок алып завод кайттылар. бу. Менә үстеннән ачтык, кирпич завод инде. Тармысын кирпич Да, заводы. мин әйтәм, кирпич әйбәт диярлек. Кирпич әйбәт менә. Бик унавра китеп барабыз. Пишләр чыгарган. Әйе, әйе, әйе. Хозяйка. Исәнмесез. Безнең баярак күрәбез. А вот этот Әйе, әйе, үстеннән ачтык. Әйе, әйе. Булар башта Испанецлар дигән хәзер инде булар. Электронный үлчәү белән рационда мәсәлән. Бу икенче этап, икенче этап моннан чыга менә болайга. В дальнейшем чәчү беткәч ясыймын, менә монда уже гранулирование. Так, так, вот. Татарстан июль айында төзедек. Клеткаларны 16 500-гә Белоруссиядан алып кайттык. Булар бөтенесе цифровизация белән бирковать иткән и чиповать иткән даже чиповать. Муен астына чип кертелгән, сканер белән любой нине чибын укырга була. Немецкий молочный такси Гея фирмасыннан алынган 11 мең еврога. Моны любой вакытны көйләп калдырырга була программасы белән кичке 3тә көйләп калабыз. 3 сәгать эчендә 200 литр сөтне последний алып китә. Килограммны бозауларны алабыз. Үгез сөтеннән аерып калмасын, җиде көннән бер килограмм 800 килограмм. Комплекс, откорм площадка, монда бүген 500 баштан артык терлек тора. Молочный комплексның өстеннән очтык, җир эшләре анда бүген эшләнә. Монысы ниләр, җир эшләре эшләнде, комплекста өстендә торган сөйләдек. Дирекком Селикс белән эшли, бу хуҗалыклар эшләр бөтенесе дә бүген август тирәсе бүгенге көндә кереп бара. Ну, гомумән, 12% артык чипирование ясадык. Беренче унлыкта барабыз бүген. Авыл хуҗалыгы министрлыгына рәхмәт.